Исәнмесез, хөрмәтле милләттәшләребез, бүген Дөнья студиясендә кунакта Бөтен дөнья татар конгрессының Казан бүлеге җитәкчесе Фәрит Мифтахов. Фәрит әфәнде, исәнмесез. Менә инде әкренләп көзгә дә кердек. Инде җәй айлары узып та китте, ләкин узган елгы җәйгә карасак, быелгысы без инде хәзер Аллага шөкер дип әйтә алабыз, чөнки барыбер дә очрашуларда оештыра алдык, сабан туйларында уздыра алдык, күпмедер күләмдә чараларыбыз да узды. Менә Бөтен дөнья татар конгрессының Казан бүлеге быелгы җәйне ничек уздырды? Ниндирәк чаралар үткәрдегез? Татарларыбызга файдалы булган ниндирәк очрашулар булды? Бик зур рәхмәт сорау өчен, чөнки әйтеп киттегез, былтырлары бик йөргә менә андый мөмкинчелекләр булмады. Безнең дә һәрбер кешенең дә шуңа күрә инде 1 июньнән алганда, җәй башын алганда, инде 1 июнь балалар яклау көне. Шул көннәрне без балалар янына барып, инде бигрәк тә әйтергә кирәк, без инде 18 ел Яшел Үзән районы Нырлат балалар йортына йөрибез. Әлбәттә, анда баруы шәхсән үз исеменнән, һәм инде шул вакытта без инде Бөтен дөнья татар конгрессы исеменнән дә тәбриклибез, бүләкләр бирәбез, чөнки балалар да белергә тиеш, балаларның татар халкының аларга нинди мөнәсәбәте булган. Әлбәттә, инде ул без инде аны теге мактанып әйтмибез, чөнки ул 1 генә, 5 генә, 10 гына ел түгел, әйтеп киттем инде 18 ел. Шуңа күрә 1 июнь шуннан башлап китте, җәй башы. Инде анда безнең Аллага шөкер, һәрбер көнебез дә кирәк, теге эшләр белән дәвам итә. Без инде шул ук әйтеп китергә кирәк. Тәтеш районында Әтрәч укулары белән, инде Чүпрәледә Мунчали укулары белән, әле анардан башка әле безнең анда шул ук хөрмәтле кешеләребезнең исемнәрен барлау, аларны искә төшерү, зияратлар кылу, һәм инде аларның авылда булган шәхесләренең тарихка кертүләрендә дә без инде Бөтен дөнья татар конгрессы Казан бүлеге буларак шулай катнашабыз. Әлбәттә, без әле элеккеге вакытта Бөтен дөнья татар конгрессы автобусы белән анда без күп кенә кешеләрне, апаларны, абыйларны алып барып, аларга да шундый сәяхәт күрсәтеп, аларында күңелләре була иде. Кызганыч, инде ул вакытта йөргән күп кенә кешеләребез безнең арадан киттеләр. Әлбәттә, ул безнең күңелебездә ничектер аларның күңелен күрергә мөмкинчелек булганга ул шатландыра, чөнки андый кешеләр бит инде үзләре дә иҗтимагый рәвештә күп кенә эшләгән, алар актив кешеләр күбесе, аларны әйтеп китергә дә була. Һәм инде шул вакытта безнең дин мәсьәләсендә дә шул ук дин әһелләре белән дә районнарда шул әйтеп киттем, аларның хәзрәтләренең исләрен, истә тотулары, каберләргә, зиратларга кылу, һәм инде шул вакытта әле исән булган хәзрәтләрнең юбилейларына кайтып, Бөтен дөнья татар конгрессы исеменнән аларга эшләре өчен рәхмәт хатлары, медальләр биреп, ул безгә чынлап та Бөтен дөнья татар конгрессының эшен күрсәтү, ул безгә халык белән эшләве ул кирәк дип уйлыйм, чөнки һәрбер кешенең алар бигрәк тә авылларда, бигрәк хәзрәтләр, алар бит шул ук тел мәсьәләсендә дә, мәчетләрдә дә күп эшлиләр, һәм инде саклыйлар тарихны, авылны. Шуңа күрә аларга шул медальләрне бирүе, ул аларга зур мотивация бирә кирәк киләчәккә. Инде аларның күңелләрен күтәрә, эшләү өчен дә тагын бер этәргеч биреп тора. Аннары бит әле кеше арасында да ничектер уларның авторитетын күтәрә, кешедә ышаныч күбрәк арта бит. Аннарга Бөтен дөнья татар конгрессы дип әйткәндә, татар дөньясында үзенең урынын алып торганын әйтергә кирәк. Шул вакытта инде безнең башка укуларда булды, һәм инде шул вакытта форумнарда сез беләсез Бөтен дөнья татар конгрессының һәм шулай ук безнең анда катнашуларыбыз, безнең иҗтимагый рәвештә эшләвебезне инде әйтергә кирәк, әле менә июль ахырында безнең Казанда Казан саммит 11нче тапкыр үтте бит, инде анда күп илләрдән, күп ислам илләреннән дә күп кенә кунаклар килде. Без инде шулай ук Бөтен дөнья ислам бизнес ассоциациясының кунакларын каршы алып, күбесе белән шулай Казанны да күрсәтеп, хәтта әле безнең менә Карачаевдан, Черкестан, Абхазиядан, Кавказдан килгән кунакларны, Кыргызстаннан килгән кунакларны менә Борбаш Сердәле авылына, Сердәгән авылына алып барып, ана монда шулай шул авыл Сабантуй бәйрәме зур иттереп үткәргәннәрен алар бик ошады аларга, чөнки анда оештыру мәсьәләсе дә бик зур иде эшләнгән. Инде әйтергә кирәк, алар монда аларга гына күрсәтү түгел, аларга анда яшәгән татарларга мөнәсәбәте үзгәрсен, яхшы якка үзгәрсен. Алар хөрмәт итә. Чынлап та алар инде хәзер инде кайткач та без барсак та, татарлар барса да, аларның дөнья күренеше башкача булар дип өметләнәбез. Әлбәттә. Шуңа күрә без инде иң максатыбыз зур, үзебезнең эшләребез белән, үзебезнең халкыбызның яхшы якларын күрсәтеп, башка халыкның да безгә хөрмәте артсын. Һәм инде
безнең яхшы эшләребездән алар да үрнәк алып, һәм инде киләчәктә алар безгә дә үрнәк күрсәтеп, менә шулай яхшы мөнәсәбәтләрне төрле милләт белән, төрле дин белән дә шулай булсын дип тырышабыз. Фәрит әфәнде, сез бит әле Мәчкәрә укуларында да катнаштыгыз. Менә ул шара ничегрәк узды, шул хакта сөйләп китегез әле безгә. Мәчкәрә укулары быел 4нче тапкыр булды. Аның инде менә беренче башларында без бергәләп Күкмара район администрациясендә шул Мәчкәрә авылының Мөнир абый, Мөнир хәзрәт, анда Мөхтәсиб, Радиф хәзрәт, монда Ильяс хәзрәт, Зиганшин, Нияз хәзрәт Сабировлар белән беренче елларны барып, ул мәсьәләләрне карап, бик шундый күләмле эштә катнашырга насыйп булды. Әлбәттә, быел инде безнең Татарстан Республикасы мөфтие Камил хәзрәт Сәмигуллин да килде, Бөтен татар конгрессыннан да килделәр. Инде глава хакимият башлыгы үзе дә булды. Әлбәттә, бу Мәчкәрә укулары дигәндә, аны әйтергә кирәк, ул зур эш. Бер кечкенә генә авылда шундый бер кечкенә генә кеше дияргә кирәк, хәзер шул эшне күтәреп, бөтен Татарстанга һәм Россия күләмендә дә шулай авылның булганын, район, авыл гына түгел, Күкмара районының кай икән танытырга шундый мөмкинчелек бирде. Инде киләсе елдан шулай бөтен Россия күләмендә үткәргә дип Бөтен татар конгрессы тәкъдим итте. Алла теләсә ул шулай булыр дип өметләнеп торабыз. Әйтергә кирәк, Мәчкәрә авылы безгә, миңа ул ничек кызык булды. Мәчкәрә авылының зиярәте бик зур, анда тарихи ташлар бар, аларны ел сайын карап торалар. Әйтергә кирәк, анда күп кенә дин әһелләре, язучылар, алар арасында хөрмәтле Кыргызстан халкының язучысы Чингиз Айтматовның әнисе шунда җирләнгән. Шуңа күрә безгә менә шул Казань саммиттан килгән, Кыргызстаннан килгән дусларны да шунда алар белән таныштырып, алар тарихын, алар да киләчәктә дә шулай килергә, һәм шул вакытта Чингиз Айтматовның апасын да менә шул әнисенең зиярәтенә алып килергә дип теләкләре бар. Әлбәттә, бу нәрсәгә кирәк? Шул вакытта бу бөтен халык ара дәрәҗәсенә, Мәчкәрә укулары халык ара дәрәҗәсенә менергә мөмкинчелек бар диясе килә. Чөнки Чингиз Айтматов, менә мин әле күптән түгел генә 2 атна элек Кыргызстанда булдым. Ул безнең бик зур язучы, менә мәсәлән, Габдулла Тукай, Муса Җәлил, шундый исем, шундый горурлык белән аны халык сөйли, һәм инде ул анда бик зур дәрәҗәдә. Фәрит әфәнде, менә инде хәзер көзгә кердек. Без көз айларында бик зур мөһим чара алдында торабыз бит. Бу Бөтен Россия халык санын исәпкә алу мәсьәләсе дә. Шул вакытта көз белән инде без ничектер яллар тәмамлана, җәйләр узып китә, җиң сызганып эшкә тотынабыз. Бөтен дөнья татар конгрессының Казан бүлеге менә шушы халык санын алуга ниндирәк әзерлек эшләр алып бара. Гомумән сез бу чарада ничек катнашырга җыенасыз? Безнең Бөтен татар конгрессының һәр районда үзенең әгъзалары бар. Әлбәттә, ул әгъзалар арасында безнең хакимияттә эшләгән кешеләр, мәктәпләрдә директорлар, инде күп еллар шулай безнең комиссиялар да бар. Шуңа күрә безнең көз башыннан һәрбер районда шундый утырышлар, җыелышлар була. Әлбәттә, без анда һәрбер мәктәпләрдә дә үзебезнең яшьләр белән, студентлар белән дә очрашулар оештырабыз. Менә ул инде хәзер инде кешеләр мәктәп институтларга киләләр, мәктәпләргә керәләр. Шуннан соң инде менә шул актив тормыш башлана ул. Шуңа күрә безнең бөтен Россиядә һәм чит илләрдә булган татарларның менә шулай саны арту мәсьәләсе ул һәрберебезнең минемчә бик кызык, чөнки без татарлар күбрәк булсак, безнең горурлыгыбыз да, һәрберебезгә хөрмәтебез дә инде һәм инде тагын бер тапкыр әйтәсе килә, башка төбәкләрдә яшәгән кешеләр дә безнең Казан белән горурланган шикелле. Без дә алар белән горурлансак, менә теге ничек әйтергә, алар анда матур гына яшәсән татар булып, без монда татар үрнәк булып, менә шулардан да ул, чөнки бөтен кеше бит Татарстанга, Казанга кайта алмый инде. Анда да кешеләр булырга тиеш. Шуңа күрә безнең без инде теге Казан бүлеге дип саналсак та, без әле башка төбәкләр белән дә, башка илләр белән дә эшләргә тырышабыз һәм инде татарлар белән мөнәсәбәттә булырга тырышабыз. Фәрит әфәнде, татарларыбыз өчен хезмәт итим дигән шундый бер тәргеш белән алга таба да эшләргә язсын. Һәм әлбәттә, әле без Бөтен дөнья татар конгрессының Казан бүлегеннән киләсе елга да зур өметләр баглап, зур эшләр көтеп калабыз. Бүгенге әңгәмәдә катнашуыгыз өчен сезгә бик зур рәхмәт, Фәрит әфәнде. Киләсе очрашуларга кадәр уңышлар теләп, мин сезнең белән саубуллашам.
Бик зур рәхмәт сезгә чакырган өчен. Бәхетле булыгыз. Хөрмәтле милләттәшләр, Дөнья студиясендә кунакта Бөтен дөнья татар конгрессының Казан бүлеге җитәкчесе Фәрит Мифтахов иде. Әңгәмәне Энҗе Шәһиддинова алып барды. Киләсе очрашуларга кадәр саулашабыз.